20 гасыр чынлыкта бик озын гасыр. Озын һәм бик күп шәхесләргә бай дәвр. 20 гасыр кешелек тарихындагы шундый иң тыгыз вакыт. 21 гасырда шулай булачак. Алга таба 22 гасыр. Без елдан ел, гасырдан гасырга тарихыбызны тыгызлап барабыз. Мәгълүмат арта, кешелек тарихында вакыйгалар арта, 20 гасыр конфликтлар заманы, дәүләтләр төзелгән, дәүләтләр таркалган һәм кешелек искиткеч зур технологик прогресс кичергән, техник прогресс кичергән дәвр. Ахыр чиктә бу гасыр барышында кешелек үзенең табигый өйрәнелгән гадәти тирәлегеннән чыгып, айга да менеп җитте, космик аппаратларны әллә кайларга, Кояш системасыннан еракларга җибәрә алды. Кыскасы бөек дәвр, фаҗигалар дәвре, ачышлар дәвре, бик зур идеялар игълан ителгән дәвр. Татар әдәбияты яңа рәвештә яши башлаган, татар мәдәнияте яңа бер үсеш этабына барып ирешкән замана, Татар Республикасы барлыкка килгән дәвр. Озак гасырлар дәвамында дәүләтчелексез яшәгән татар халкы Советлар Союзы кысаларында шундый Татар Республикасы булып яши башлый. Ул гасырның ахырында Татарстан Республикасы барлыкка килә. Кыскасы, кызыклы вакыт. Әлбәттә, шушы 100 ел дәврендә, шушы гасыр дәврендә милләткә хезмәт иткән шәхесләр бик күп булган. Без мейнстрим кысаларында булган шәхесләрнең күбесен беләбез. Без Тукайны беләбез, Җәлилне беләбез. Хәтта мәдәният белән, әдәбият белән кызыксынмасак та, без Тукай дигән исемне ишетәбез. Ишетергә мәҗбүрбез. Бу исем яңгырап тора. Җәлил исеме дә яңгырый. Без гасыр ахырында Татарстан Республикасының шундый яңа үсеш стадиясын тудырган, барга китергән Шәймиевны беләбез. Яңгырап торган исемнәр бер яктан караганда бик күп. Икенче яктан, шушы заманда исемнәре еш искә алынмаган, онытылуга дучар булган исемнәр дә күп. Алар арасында үзләренең эшчәнлегенең бер өлеше белән билгеле, башка бер аспекты белән билгеле булмаган кешеләр дә бар. 20 гасырның шундый традицияларын саклауда, аны 19 гасыр белән һәм 21 гасырны таштыруда зур роль уйнаган кешеләр бар. Алар турында без кайчак әйткәнчә сөйлибез, кайчак онытабыз. Мәсәлән, Бакый Урманчы. Бакый Урманчыны беләбез. Бакый Урманчы атаклы рәссам, скульптор. Бакый Урманчы ясаган сыннар Казанда да, Татарстанның төрле шәһәрләрендә дә урын алган, төрле илләрдә аларны күрергә мөмкин. Казанда Бакый Урманчы музее бар, Бакый Урманчы бакчасы бар, аның һәйкәле бар. Урманчы исемендәге дәүләт премиясе бар. Кыскасы, тулысынча искә алына торган шәхес. Ләкин Урманчы турында бер фактны онытырга кирәк түгел. Урманчы мәдрәсәдә белем алып, мәдрәсәләр традициясын 20 гасырның ахырына кадәр җиткергән сирәк шәхесләрнең берсе. Ул озын гомерле, һәм аның озын гомерле булуы ул әле милләтнең дә озын гомерле булуы дигән сүз. Чөнки ул классик Мөхәммәдия мәдрәсәсе белемен алган кеше һәм гомере буена шул мәдрәсәдән алган, кичергән шушы зыялылыкны саклап килгән шәхес. Саклап килгән һәм безгә күпмер дәрәҗәдә җиткерә алганда. Әлбәттә, ул татарлар өчен шундый яңарак булган бер юнәлештә иҗат иткән. Ул скульптор, ул һәйкәл тараш, үзе әйтмешли, һәйкәлләр ясаучы. Бу татарлар өчен типик булган сәнгать түгел ул заманда. Димәк, ул бик зур прогресс, тәрәккыят вәкиле дә. Шул вакытта аны әлбәттә кадимче дип булмый, ул һәрвакыт үзен җәдидләр белән бәйләп тә йөргәндер. Әмма шундый бер борынгылыкны саклаган кеше, традиция саклаган кеше. Ул Коръән укыган, Коръән мәкамын, татар мәкамын саклаган кеше, татар моңын саклаган кеше. Менә андый исемнәр күп түгел. Бакый Урманчының бөек сәнгать мирасын искә алган вакытта аның шундый традиция саклаучы икәнлеген дә искә алырга киңәш итәм. Шул вакытта Бакый Урманчы иҗатында аның шәхси язмаларында, дәрдемәнд йогынтысында язылган шигырьләр дә бик күп, байтак урын алып тора алар. Димәк, ул әле үз заманының иң асыл, иң затлы булган үрнәкләренә ияреп иҗат иткән, шул үрнәкләргә ияреп яшәгән. Аның көндәлекләрен хәзер вакытта укырга мөмкин, көндәлекләре басылып чыкты һәм аларны укыганда таң каласың. 20 гасырның буена яшәгән әлеге шәхес аңа кадәр булган гасырлардагы татар шигърияте, татар әдәбияты мирасын яхшы белгән, даими рәвештә шәрык авторларында укыган. Кыскасы, ул менә чын
зыялы, чын татар дип әйтергә була, әгәр дә бу сүзне куллана алабыз икән, димәк, аны кулланырга мөмкин булыр иде бары тик урманчы кебек шәхесләргә карата гына. Урманчы кебек менә бу традиция саклаучылар, алар 20нче гасыр барышында күп булган. Без үзебезне яңадан 80нче елларда, 90нчы елларда яңадан ачканда вакытта шушы традиция саклаучыларның эшчәнлеге ярдәмендә нәрсә булса эшли алганбыз. Мәсәлән, Казан Дәүләт университетының фәнни китапханәсендә гомере буена кулъязмалар һәм сирәк китаплар белән эшләгән Альберт Фәтхи. Ул 20нче гасыр башында туган кеше түгел, ул 19нчы гасыр кешесе дә түгел, ләкин ул университетта укыган, белем алган дәвердә үк үзенең гомерен борынгылык белән бәйли, тарихны өйрәнә һәм татар китабы, татар әдәбияты мирасын өйрәнү белән шөгыльләнә, үзенең гомерен тулысынча китапларга багышлый. Альберт Фәтхи кебек исемнәр аркасында без үзебезнең китап тарихыбызны яхшы беләбез. Чагыштырмачы яхшы беләбез. Кемдер белми, кемдер кызыксынмыйдыр да, ләкин ул тарихны өйрәнергә нигез бар, мөмкинлек бар. Ул бик күп санда меңнәрчә китапны өйрәнгән һәм тасвирлаган, үзе шушы китап дөньясының бер өлешенә әверелгән һәм милләтнең тарихы, әдәбияты, аның шундый рухи мирасы һәм киләчәге хакына үзен корбан да иткән кеше. Менә шундый исемнәр дә бар икәнлеген истә тора кирәктер. Без шулай ук менә соңгы елларда Альфред Бостанов кебек галимнәрнең тырышлыгы аркасында Зәйнәп Максудова дигән исемне яхшы белә башладык. Зәйнәп Максудова шулай ук ул бик күптәнге традицияны дәвам итүче кеше булган. Озын нәсел шәҗәрәсенә ия булган һәм татар кулъязма китап мирасы гомумән татарның шундый мәдәни байлыгын үзендә саклаган һәм аны матди байлык буларак кына түгел, рухи байлык буларак та саклаган, үзләштергән, сеңдергән кеше. Бик күп китапларны, кулъязма китапларны туплаган һәм аларны гомеренең ахыры җиткәч фәнни китапханәгә, милли музейга, башка саклау урыннарына тапшырган кеше. Зәйнәп Максудова үзенең китапханәсен тасвирлаган. Бу тасвирлау ярдәмендә без шактый гына китапларның тарихын беләбез. Һәм инде ул тыйнак кына үзенең эшен эшләп, үзенең тормышын яшәп, безгә мирас калдырган. Без аның турында бик күп белми идек. Аның исеме киң җәмәгатьчелеккә соңгы 10 елда гына ачылды. Әле хәзердә аны белүчеләр күп түгел, ләкин шундый мейнстримда булмаган, ниндидер урам исемнәренә әверелмәгән, институт исемнәренә әверелмәгән исемнәр, алар булган һәм алар безгә тарихны җиткергән. Алар 20нче гасыр буның башыннан ахырына кадәр элеккеге традицияларны җиткерүгә үз өлешен керткәннәр. Һәм биредә тагын берничә исемне искә алырга кирәк. Бер исем ул уникаль күренештә түгел. Андый шәхесләр төрле төбәкләрдә булган. Ләкин менә Татарстанның көньяк чыгышында Исмәгыйль Сәлимшин исемле шәхес булган. Ул 1893 елда Башкортстанның Туймазы районы Нарыш авылында туган. Революция елларында Татарстанның хәзерге Ютазы район территориясенә килеп кергән һәм инде шунда Урысуда туган Гайнелҗинан исемле кыз белән гаилә корган, Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм инде ул 1950 елдан башлап үзенең вафатына кадәр 25 ел дәвамында туган авылы Нарышта дини эшчәнлек белән шөгыльләнгән хәзрәт булган кыскасы. Менә гади бер хәзрәт, бер яктан гади, икенче яктан ул яхшы мәдрәсәдә белем алган хәзрәт үзенең гомеренең шактый өлешен совет чорында халыкны агартуга, дини традицияны саклауга багышлый. Аның язган вәгазьләре һаман да саклана, аның язган һәм укыган вәгазьләренең аудиоязмалары да бар. Ул туплаган китапханә һаман да кулланылышта һәм аның үзенең балаларына калдырган васыятнамасы бар. Ул васыятнама тексты шушы күзән китерегез, ул нәкъ менә совет чорында язылган васыятнама. Ул традицияларның 70нче елларда саклануы турында сөйли. Һәм ул сакланган традициялар соңрак аның балалары, кызлары аша безгә хәтлек барып җиткән. Менә шундый Исмәгыйль хәзрәт Сәлимшин сыман хәзрәтләр Татарстанның, Башкортстанның төрле төбәкләрендә булган. Кемдер азрак билгеле, кемдер бөтенләй билгеле түгел, әмма совет чоры килде дә, коммунистлар килде дә, мәчетләр ябылды да, менә бу дини тормыш бетте дигән сүз түгел. Ул һаман да барган һәм
ниндидер рәсми институтлардан тыш, рәсми ниндидер зур структуралардан тыш дини тормыш һаман да яшәгән. Һәм бу дини мирасны, рухи мирасны җиткерүдә, гади кешеләр, ниндидер зур статусларга ия булмаган кешеләр алып барган. Менә шушы чылбырда тагын бер исемне искә аласы килә, ул хәзрәт тә түгел, аның инде исеме азмы-күпме рәсми структуралар белән бәйле, һәм шулай ук ул инде уникаль түгел. Ул шундый төрдәге, шундый рухи халәттәге кешеләрнең берсе дип әйтергә кирәк. Зәйнәп Байгелдиева, язучы Шәриф Камалның кызы һәм Шәриф Камал музееның беренче фәнни хезмәткәре. Еш кына теге яки бу олуг шәхес вафат булгач, яки менә язучы вафат булгач, аның мирасын саклауда төп рольне гаилә вәкилләре уйный. Мәсәлән, Чайковский музеен Чайковскийның туганнары оештыра, Толстой музеен Толстойның туганнары оештыра. Ул еш кына шундый хәл күренә, ул табигый, чөнки гаилә әгъзалары шәхеснең биографиясын барыннан бигрәк яхшырак беләләр. Өстәвенә аның милке, мирас булып туганнарына күчә һәм инде аны дәүләткә тапшыру, музейга тапшыру мәсьәләсе шулай туганнар белән берлектә хәл ителә. Зәйнәп Байгелдиева гаиләсе, аның әнисе Хаят ханым, ул үзе, аның балалары, алар гомерләре буена Шәриф Камалның мирасын саклауга хезмәт итәләр. Мирасны саклауга, аның музейын булдыруга, мондый форматтагы, мондый юнәлештә эшләнә кылган кешеләр бар. Зәйнәп ханым исә ул язучы кызы буларак, язучының даирәсен яхшы белгән һәм шуңа күрә Татарстан дәүләт музеена язучы даирәсендәге башка кешеләрнең дә мирасларын туплауга хезмәт иткән. Мәсәлән, Зәйнәп Байгелдиева Зәйнәп Хәсәния, тагын бер Зәйнәп Хәсәния белән аралашкан. Ул инде Әхмәт Гәрәй Хәсәниянең хатыны һәм Зәйнәп Хәсәния аша музейга Тукайның, Хәсәнинең һәм башка ул вакыттагы мөһим шәхесләрнең ядкәрләрен тапшыруны оештырган. Кеше яши, кешенең дөньяда үз максатлары бар. Кеше вафат булганнан соң аның мирасы турында сүз килеп чыга. Ул мирас төрле булырга мөмкин. Рухи мирас, матди мирас. Рухи мирас халыкка әле озак еллар дәвамында хезмәт итә ала. Язучыларның, галимнәрнең, милләт өчен гамәл кылган фидакар шәхесләрнең рухи мирасын алга таба да сакларга кирәк һәм шушы юнәлештә менә Зәйнәп Байгелдиева кебек кешеләрнең үрнәге безнең өчен дә бүген кирәк. Һәм без менә шундый шәхесләрнең гамәлләре, аларның тәҗрибәсе, алар кылган фидакар хезмәт нәтиҗәсендә бүген тарихыбызны беләбез, әдәбият тарихын беләбез, үзебезнең традицияларыбызны саклый алабыз. Традиция дигәндә сүз ниндидер халык традиция турында бармый. Менә буыннан буынга теге яки бу карашларны җиткерү, теге яки бу фикер сөрешен җиткерү, ул бик мөһим мәсьәлә. Безнең буыннар арасында дәвамчанлык булса, без үзебезнең милләт буларак, шушындый милләт идеясы тирәсендә берләшкән кешеләр буларак киләчәгебезне күзаллый алабыз. Моны ясалма рәвештә генә эшләп булмый. Буыннан буынга фикер сөрешен җиткерер өчен ниндидер ясалмалык ярдәм итә алмый. Монда әлбәттә ихлас кешеләрнең ихлас гамәлләре кирәк. 20нче гасыр безгә ихласлыкның, 20нче гасыр безгә фидакарьлекнең бик күп үрнәкләрен бүләк иткән. Искә алынган шәхесләр һәм искә алынмаган шәхесләр, алар барысы да безнең милләт тарихының 100 еллык шушы бер дәверен тудырган, булдырган һәм безгә бүген татар телендә сөйләшергә, безгә бүген тарихыбыз турында фикер йөртергә һәм инде хәтта университет идеясы, мәсәлән, әлеге дә баягы ачык университет идеясын күз алларга мөмкинлек тудырган кешеләр. Әйдәгез 20нче гасыр турында да, тарихыбызның башка дәүрләр турында сөйләшкән вакытта шундый аз билгеле кешеләрне дә искә алыйк, күңелебездә йөртик һәм аларның үрнәгенә иярергә омтылыйк.